Татарстан мөселманнары диния нәзарәте «Динем ислам, милләтем татар» журналистлар бәйгесенә йомгак ясады. Җиңүчеләр белән мөфти Камил хәзрәт Сәмигуллин һәм диния нәзарәте белгечләре очрашты. Бүләкләнүчеләр арасында хезмәттәшебез Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең милли тапшырулар хезмәте мөхәррире Мөршидә Җиһан да бар. Конкурс шартлары буенча материаллар татар-мөселман үзенчәлекләрен саклау, үстерү һәм өйрәнү мәсьәләләренә багышланган булырга тиеш иде. Гаризаларның күбесе шушы шарт үтәлмәү сәбәпле финалга узмаган. Озак еллар дәвамында ислам дине кыйммәтләрен халыкка тарату белән шөгыльләнүче берничә журналистка диния нәзарәтенең бердәмлек медале дә тапшырылды. Медаль тапшыру быелдан башлап традициягә керә. Журналистлар ислам дине турында халыкка җиткерүгә бәйле четерекле сорауларга да җавап алды. Тәкъдимнәр дә кертелде. Әлбәттә, иң мөһим башлау, чөнки озын юл да беренче адымнан башлана. Аннан соң безгә әйтәбез, сез безнең өчен журналистлар гына түгел, сез безнең коллегаларыбыз, чөнки без мөнбәрләребездән 500 кешегә генә мөрәҗәгать итә алсак, сез миллионлаган кешеләргә мөрәҗәгать итә аласыз. Шул нисбәтен без әйтәбез, сез безнең коллегаларыбыз, әгәр дөрес иттереп динебез буенча дөрес иттереп динебезне аңлатсагыз, күпкә файдалырак була. Безгә караганда да.